Санкциялар шартларында жетіштіруіні һәм іш орынларын сақлап қалу хәзір хакимиятның барлық дәрежелерінде дә төп бурыч. Бу хакта Татарстан президенты хөкүмәт йортында узган республика киңәшмәсендә белдерде. Азык-төлек куркынычсызлыгын ничек минитәләр һәм бәяләрне ничек контрольдә тоталар? Киләсе язма шул хакта. Кибет киштәләрендә шикәр, карабодай ярмасы кебек ашамлыклар бушап калды. Шул вакытта башка ярмаларга, мәсәлән, борчак, дөге һәм сылыга андый ихтыяҗ юк. Консервларны да сатып алучылар әлләни күренмәй. Кибетләрдә чәй ассортименты да күп төрле. Кулланучыларның шикәр белән карабодайга булган ихтыяҗы үтәлергә тиеш. Чөнки запаслар бар. Республикада резерв фонды булдырылды. В республике по решению президента создан резервный запас сахара и муки. Объекты торговли работают в штатном режиме и обеспечены товарами первой необходимости. Запаслар җитәрлек. Яңа уңышка да күп вакыт калмады. Беренче кирәкле товарларның булуы көн саен тикшерелә. Кибетләрдә, бүлү үзәкләрендә бәяләр контрольдә тотыла. Бәяләрнең нигезсез артуына юл куелмый. Самое главное – обеспечение продовольственной безопасности, недопущение дефицита лекарственных препаратов, медицинских изделий и, конечно же, непродовольственных товаров первой необходимости. Пресечение необоснованного роста цен. Хәзер тагын бер өстенлекле бурыч хезмәт базарында тотырлыклы вәзгыять булдыру. Икътисади санкцияларга каршы тора алсын өчен эшмәкәрләргә бизнесны оештыруда яңа ярдәм чаралары эшли. Үзебезнекен булдыру мөһим. Бу шартларда сәламәтлеккә игътибар белән карарга, коронавирустан саклану чаралары турында да онытмаска кирәк. Особенно об этом должны помнить граждане в возрасте старше 60. Следует строго соблюдать противоэпидемические требования в трудовых коллективах. Ковид никуда не ушел. Соңгы атнада республикада авырулар дәрәҗәсе 2,5 тапкырга диярлек кимеде. Беренче доза вакцина сату планы 100%-ка үтәлде. Тотырлыклы коллектив иммунитет формалаштыру өчен вакциналаштыруның икенче компонентын да үтәргә кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Эльмира Исмәгыйлова, Татарстан яңалыклары.